Эфирда информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Авыруны дәвалауга караганда кисәтү яхшырак. Районда гриппка каршы профилактика чаралары үтә. Яңа елга 8 көн калды. Үзенчәлекле бизәлеш белән данлыклы Байлар сабасы урамнарында әзерлек эшләре гөрлей. Юлбарыс китә, куян йылы килә. Киләсе ел хуҗасын күпләп асраучы Шакировлар гаиләсендә безнең иҗат төркеме булып кайтты. Шаңгы спортын үз итүчеләр ярышлар сезонын ачып җибәрде. Хәзер барысы хакында да тулырак. Саба муниципаль районы бинасының актлар залында терроризмга каршы чараларны үтәү максатында ниләр эшләргә кирәклеге хакында сөйләштеләр. Комиссия утырышыннан Әлфия Мәбәрәкова сюжеты. Атна башында террорчылыкка каршы көрәш комиссиясе әгъзалары Саба муниципаль районы бинасының актлар залына җыелды. Көн тәртибенә кертелгән мәсьәләләр яңа елга әзерлек, ил көннәренең тыныч, имин булуына багышланган иде. Район үзәгендә һәм авыллардагы торак объектларда яңа елның озын каникулларында террорчылыкны булдырмый калу мәсьәләләрен яктыртып, Саба муниципаль районы эчке эшләр бүлеге начальнигы урынбасары Фәрит Гатауллин сөйләде. Яңа ел ялларында, мәгариф учрежденияларында, яшьләр һәм мәдәният сарайларында хәвеф-хәтәрләрне булдырмый калу өчен төрле чаралар күрелә. Мәгариф бүлеге хезмәткәре Алиса Гыймадиева, мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гариповларның чыгышлары шушы мәсьәләләргә кагылган иде. Шәмәрдән авылы районыбызда Сабадан кала иң күп халык яши торган урын. Анда кеше саны да күп, торак йортлар, Уешма учреждение предприятияларда шактый. Шәмәрдәнгә төрле җирләрдән килүчеләр дә бар. Шәмәрдәндә мәчетләрдә һәм ширкәүдә эшли. Айдар Гәрәев сөйләгәннәрдән без биредә террорчылыкка каршы эшләр үз җае белән алып барылуы хакында белдек. Терроризм һәм экстремизмга каршы профилактик чаралар үткәрелүе хакында да сөйләде ул. Комиссия утырышын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов алып барды. Ул залда утыручыларга профилактик эшне тагын да көчәйтергә кушты. Террорчылыкка каршы көрәш комиссиясе сәркәтибе Азат Хәлилов алга таба эшне махсус план нигезендә алып барырга, үзеңне һәм башкаларның иминлеген саклау өчен ниләр эшләргә кирәклеге хакында әйтте. Һәм 2023 елда хисап тотарга тиешле кешеләрнең исемлеге белән таныштырды. 2 декабрь башыннан республикабызда грипп һәм кискен респиратор вируслы инфекция белән авыручылар саны артуы күзәтелә. Шул уңайдан безнең иҗат төркеме район үзәк хастаханәсендә булып кайтты. Белгечләр киңәше сезгә авырудан сакланырга һәм тизрәк сәламәтләнергә ярдәм итәр. Бүгенге көндә республика буенча 200дән артык кешегә грипп диагнозы куелган. Шуның 92% H1N1 штаммына туры килә ди Роспотребнадзор идарәсе Саба территориаль бүлегенең баш санитар табибы Ландыш Хабибуллина. Бу авырулардан иң яхшы чара дип белгеч прививка ясатуны атый. Россия Федерациясының милли профилактик прививкалар календарына кергәнлектән аны ясату бушлай. Саба районында менә безнең 5 декабрьдән бүгенге көнгә хәтле безнең 228 кешегә ОРВИ диагнозы куелган һәм 2 кешегә безнең грипп диагнозы куелган очрак бар. Шулай ук безнең коронавирус инфекциясы да юкка чыкмады. Көндәлек режимда безнең көн саен 1-2 кешегә 3 кеше дә булырга мөмкин инде. Коронавирус инфекциясы диагнозы тоже шулай куелып бара инде. Ул ясатыла безнең түбәндәге кешеләргә 6 яшьтән 6 айдан 18 яшькә хәтле балаларга һәм шулар югары уку йортларында укучыларга, һөнәри белем бирү учреждениедә укучы студентларга безнең вакцинация ясалырга тиеш гриппка каршы һәм шулай ук безнең авырлы хатын-кызларга, 60 яшьтән узган өлкән кешеләребезгә һәм шулай ук хроник авырулары булган кешеләргә безнең гриппка каршы вакцина ясалырга тиеш. Һәм шулай ук бар безнең аерым һөнәри кешеләр дип әйтик инде, ул безнең медицина оешмаларында эшләүчеләр һәм шулай ук белем һәм тәрбия бирү учреждениесендә эшләүчеләргә безнең вакцина ясатылырга тиеш. Бар безнең коммуналь хезмәт күрсәтүчеләр, социаль хезмәт күрсәтү оешмаларында эшләүчеләр, шул кибетләрдә, общепит оешмаларында дигәндә, ресторан, кафеларда, услугу күрсәтү оешмалары дип әйтик, транспорт хезмәтендә эшләүчеләргә тәгән гриппка каршы вакцина ясатыла. Безнең менә план буенча 19217 кешегә
прививка ясатыларга тиеш грипп буенча. Бүгенге көндә безнең шуның 76% уже ясатылган. Бу инде 14750 кеше тәшкил итә инде. Быелгы чорда өстенлек итүче бу грипп төре катлаулану очраклары белән куркыныч. Авыру башлануның беренче-икенче тәүлегендә үк үпкә ялкынсынырга мөмкин ди белгеч. Отит, менингит, йөрәк-кан тамырлары системасы авырулары да көчәя ала. Табиб ата-аналарга авыру баланы бакчага яисә мәктәпкә җибәрми торырга киңәш итә. Чөнки әлеге сабый инфекция чыганагы булып тора. Иң мөһиме, кеше һәр даим профилактика белән шөгыльләнергә тиеш. Авыруны дәвалаганчы кисәтү күпкә отышлырак. Сабын белән, җылы су белән безнең куллар еш юларга тиеш, без аны балаларга да өйрәтергә тиеш, еш кулларны юабыз. Әгәр дә инде кул юарга безнең инде условиялар юк икән, инде ул очракта инде хәзер нинди формада безнең кожный антисептиклар бар, шуларны кулланырга кирәк. Аннан соң инде һәр даим безнең шындыгы формасы дип әйтик инде витаминнарга, минералларга бай булган ашамлыклар ашарга, физик культура чарасы шулай ук менә теге саф һавада йөрү, чаңгыда шу һәм бүтән төрле спорт чаралары ул безнең шыныгу спорт чарасы, ул безнең профилактиканың бик яхшы ысулы булып бара. Грипп мол, ОРВИ мол, сезонный шундый ОРЗ авыртуларына бик әйбәт йогынты ясый. Һәм шулай ук саклану чарасы хәзерге вакытта бигрәк тә инде үзе хроник авыртулары булган кешеләр, менә кеше күп җыела торган мероприятиеләр бар, безнең массовый мероприятиеләр, кибетләргә барабыз. Менә хәзер алда безнең яңа ел бәйрәмнәре көтә бит инде. Төрле чараларга барабыз бит, яңа ел бәйрәмнәре карыйбыз. Балаларның чараларына барырга тырышабыз бит инде. Ул теге мәҗбүри рәвештә булмаса да, үзебезне саклау чарасыннан маскалар, битлекләр киеп, үзебезне шу авыртулардан сакласак иде. Шу осложнениялар булмасын өчен вакытында врачка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Дөрес диагноз куйган очракта, ул диагнозы грипп һәм ОРВИ только лабораторный подтвержденныйна куела. Нидер клиник симптомнар булып кананда, теге температурасы бар, йөткерү бар, тамак авырту дип кенә безнең куелмый диагноз, ул лабораторный подтвержденный булырга тиеш. Ул теге мазоклар алып, безнең Казанга җибәрелә лабораторияга, һәм шуның нигезендә генә безнең соңгы диагноз куела грипп ОРВИ. Шуңа күрә беренче көннән үк Зоққа сузмыйча, врачка, үзебезнең табибларыбызга, участок врачым мол, авылларда үзебезнең фельдшерларыбызны, аларга вакытында мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм менә дөрес лечение алган очракта гына без осложнениялардан үзебезне саклап калабыз. Район үзәк шифаханәсенә температуралары югары яки авыруның башка симптомнары булган пациентлар фильтр аша үтә. Пациент приходит в фильтр. Соответственно, медсестра первичного звена здесь сидит, находится. Она вызывает определенного врача по участкам фильтр осмотреть данного пациента. Далее врач подходит в фильтр. У нас налажена компьютерная система. Мы ввод всех данных осуществляем и прием в том числе через вот этот компьютер. И, соответственно, завершаем всю работу именно в этом кабинете, не заводя пациента дальше по поликлинике, по больнице. Фильтр бүлмәсендә пациентның артериаль кан басымы, температурасы үлчәнә, канда кислород күләме, пульсы билгеләнә. Барлык мәгълүматлар компьютер программасына кертелә. Далее медсестра по установке врача осуществляет забор мазка на коронавирусную инфекцию, соответственно, осуществляется забор мазка на ОРВИ, на грипп. Медсестры подходят каждого участка в этот фильтр, забирают эти документы. Если надо, выписываются препараты лекарственные, назначенные врачом. И, соответственно, пациент, забор крови осуществляется в этом же кабинете. Соответственно, после этого пациент уходит через улицу домой, и мы его берем под контроль уже надомного. Если пациент почувствует себя плохо, мы осуществляем активный осмотр на дому. 4 төрле вирусқа каршы вакцинабыз бар. Шул исәптән дуңгыз гриппының штаммыннан да Саба үзәк хастаханәсенең эпидемиология буенча баш табиб урынбасары Резида Фәттахова. Безгә килүчеләр һәм персонал маскадан йөрергә тиеш, чөнки бу вирус бик көчле вирус көтелә инде. 2009 елда беренче тапкыр теркәлгән ел грипп дуңгыз гриппы дип халык телендә әйтелә инде. Грипп А, H1N1 штаммы. Стационар ягына караганда инде без анда тоже карантин кертелә. Барныларның һәр белергә килүчеләргә керергә ярамый һәм
Әгәр дә инде теге каты авырып, ухаживающийлар булса гына шул чиракта гына алар янына кирергә инде. Анда зав. Отделениеларның разрешениесе булырга тиеш. Кыш тулы көчендә. Бу чорда вируслы сулыш юллары авыруларыннан саклану бик мөһим. Яңа елга 8 көн калды. Бәйрәмнең якында гына икәнен район урамнарында кардан ясалучы сыннар, әкият патшалыгын хәтерләтүче таулар, кичләрен җемелдәп янучы утлар искәртә. Әзерлек эшләре инде финиш сызыгында. Төп чыршы ачылу тантанасына кадәр матурлау, бизәү эшләрен тамамлау өчен райондашларыбыз бар тырышлыкларын эшкә җигә. Иң зур көч үзәк урамга юнәлгән. Биредәге эш барышы белән Раилә Галявина таныштыра. Үзәк урамда хәзер көн озын бензин пышкысы тавышы. Әйтерсең лә биредә бер урман аланы агач киселә. Вакытына күрә эш коралы да хезмәт бурычын үзгәртә. Кыш айларында боз кисәргә иң кулай ярдәмлек шул ул. Саба коммуналь хуҗалыгы иратлары яңа елга әзерлекне дә иң элек боз кисүдән башлыйлар. 2 атна дәвамында көненә 200 шәрдәнә боз кистек диләр. 40-60 сантиметр размерлы шушы кисәкләр үзәк урамга ташып куелганнан соң һәр тарафта эш кайный башлый. Ни әйтсәң дә, ул биредә төп эш чималы. Сәхнәсен дә, тавын да, сыннарын да аннан башка оештырып чыгу мөмкин түгел. Бүгенгә төп көчләр тау тирәсенә куела. Биредәге җаваплы төркем аны куркынычсызлыкны беренче урынга куеп эшли. Шулай да балалар шуган вакытта аңлату эшләре, җаваплылык ата-аналарда. Быелгы тау урынын алмаштырмаса да яңалыгы бар. Башка елны һәрбер балаларга аерым-аерым тау оештырыла инде. Быел икесен берләштереп, бер иттереп кенә идек. Үзебезгә дә җиңелрәк, балаларга да бер таудан шулсыннар дип узын иттереп, бердән имгәнмичә генә шушы тауларны җимермичә генә ватмасыннар, файдалансыннар инде. Натыр иттереп шулсыннар. Коммуналь хуҗалыкта экскаваторчы булып эшләүче Җәүдәт Хәсәншинның хәзергә кулында менә шулай пышкы биеп тора. Кайда бозны размерга кисәсе, кайда тигезләп шомартасы, ул шунда кул алмашка йөгерә. Гомумән коллективның һәр эшчесе бар җаваплылык белән кышкы мәйдан әзерләүдә. Боздан сәхнәдә җитешеп килә, артына төсле утлар эленә. Каршыда төп чыршы иң беренчеләрдән булып бизәлде. Бик тиздән янәшәсенә яңа ел кунаклары Кыш бабай кар кызы килеп басар. Әлеге тау өеме аларны ясарга җыеп куелган. Закир Юсупов урамында да җанлылык. Районыбыз оешмалары үзләренә бүленеп бирелгән номерлар астында кардан сыннарын ясый башлаган. Биредән узып йөрүчеләрне барысы 50ләп яңа ел кунаклары озатып калырга тиеш дип тәгаенләнгән. Саварын оешмасыннан без сын ясыйбыз менә үзәк урамда. Алла бирсә, Аллага теләсә, бүгеннәргә ясап битербез дип торабыз инде. Ягын биярбыз инде тәгеләргә, без көндәргә Алла бирсә, Аллага теләсә. Суык түгелме, туңмыйсызмы? Ничек эшләр бара? Аллага шөкер, машиналар бар, җылынып, кирип, җылынып утырып, азрак ял итеп алабыз. Да эшлибез, менә хезмәткәрләр белән. Эшләр кеше туңмый? Эшләгән кеше туңмый, Аллага шөкер, берип торабыз. Яңа елга ни диләкләр? Яңа елда тынычлык булсын инде илдә, тынычлык килсен иде. Балалар исән сау булсыннар. Тормышлар алга таба барсын инде. Тормышлар алга таба барсын өчен без кешеләргә дөньялар тынычлыгы кирәк. Имин көннәрдә мондый матурлыклар иҗат итү үзе бер шатлык бит ул. Вакыт белән һәр сын үзенең иң матур күлмәген кияр һәм райондашларыбыз бу хезмәтләр алдында башларын ияр. Кеше кулы белән туган гүзәллек иң көчле алкышларга лаек. Бусагада яңа 2023 ел. Көнчыгыш календаре буенча бу елның 2 хуҗасы булачак. Хакимлек Юлбарыстан Куян һәм Песигә күчә. Районыбызда куян асрап көн күрүчеләр байтак. Бәйрәм якынашкан көннәрдә без андыйларны барлау максатыннан Мишәнбаш авылына юл алдык. Альберт Шакиров куяннары турында яратып үз итеп сөйли. Күпләп үрчетү белән 2007 елдан бирле шөгыльләнәләр. Җәйге чорда 50дән артык куян тотсалар, кышка аның санын киметеп керәләр. Бу эш йомшакайны тәрбияләүнең барлык нечкәлекләрен белеп башкарыла. Иртә белән инде ашарларына бирәм, печән, арпа, шөгендер. Көндез
ипи беребез инде әзерәк. Кәбестә яфраклары. Кичкә тагы шул 3 тапкыр карыйбыз инде. Җәй көне ничегрәк? Җәй көндә шулай 3 тапкыр инде. Яшел массаны әзерәк киптеребрәк бирәбез. Булай шикеш бирсәң, эшләре кабара да үләләр. Узын колакларда дөрестән дә кишер һәм чигендергә карата аерым мәхәббәт. Чыгып качарга яратсалар да, тавышсыз булулары уңай якларының берсе. Тавыклар белән бергә торуның үз сәбәбе бар. Куяннар аша бетермәгән бөртекләрне тиз арада тавыклар юк итә. Бу җанварлар тиз үрчи, бер юлы 11-гә якын бәби китерә. Иң күбе 14 булган. Кыргый куяннардан аермалы буларак, алар төсләрен алыштырмый, кышын да, җәен дә бер төстә. Менә бу куян бүген бәбәйләргә тиеш. Аның ниен ата куян япканнан соң язып куян менә шунда үзләренең ниләренә, кайчан уяларына ата япкан 51 дәфтәргә язып барам. Менә 21 ноябрьдә ата япкан инде бүген бәбәйләргә тиеш менә. Көндез төннән бәбәйләр Алла бирсә. Хуҗалар куяннарның холкын яхшы белә, кешеләр сыман алар да үзенчәлекле. Шаян куян, наян куян дисәләр дә, араларында усаллары да очрый. Кайсы берсе кулга да сикерә. Менә булары, монсы менә бу кичкенә куянның анасы балаларының. Айырдым аларны. Ата куян иң усалы инде, кулга сикерә. Ошо биргәндә дә, менә ошо салганда шунда ана куяннар янына килмәкче була инде ул. Даими вакцина ясатырга кирәк булганлыктан Шакировлар зур нәселле куяннар асрамый. Шулай да интернет шелтәреннән яңа тукымнар тәрбияләү усуллары хакында укып, белемне арттырып торалар. Кышка куяннарны Альберт суя әзерләп шилеккә тутырып куя да, мин аны әйбәтләп юам. Аннары әйбәтләп турыйм юганнан соң да кисәкләргә турап куям, кызырыр өчен. Бәлешкә бик тәмле куян ите, бәлеш пешерергә. Аннары кыздырып яраталар инде. Приправалар белән, ниләр белән замаштып куям да. Алай бик тәмле була инде. Кышка 30лап куянны эш итеп туңдыргычка саклауга куялар. Бер куян якынча 2,5 килограмм авырлыкта. Мөрәҗәгать итүчеләргә сатып бирәләр. Экологик яктан чиста, аллергия китереп чыгармый торган куян итенә ихтыяҗ зур. Үзләре дә аллергиялы оныкларына табиблар куян ите ашатырга кушкач асрый башлаган. Вакытта ул балага 3 яши. 3 яшьләр тирәсе булгандыр. Аллергия бик каты колаглары бозылданың. Шуннан мин аны куянның ит җирләренә алып, фарш итеп чыгарып, нулай җымбарлап, шулай итеп пешереп ашатаны әнисе. Ул елларны менә бетте аның аллергиясе. 2023 елның тагын бер хуҗасы песи. Бу хакта да онытырга ярамый. Йомшак булулары, бер төсле юынулары һәм башка сыйфатлары белән бер-берсенә ошап та торалар. Астрологлар фикеренчә, назлы куян һәм песи елы бернинди начарлыклар да алып килә алмый. Ел тотрыклы булыр диелә. Тормышыгызны баштан аяк үзгәртерлек вакыйгалар көтмәгез. Нинди генә эшкә тотынсагыз да, чама хисен онытмавыгыз хәерле. Яңа ел бәйрәмнәрен һәркем аеруча балалар көтеп ала. Тәмле күчтәнәчләре, заманча бүләкләре өчен иң яраткан бәйрәм булып та санала ул. Безнең Саба дулкыннары телерадио компаниясе балалары да яңа ел бәйрәменә сөенешеп килделәр. Безнең Саба дулкыннары телерадио компаниясе быелгы яңа елны бик тә сөенеп каршы ала. Ремонт төзекләндерү эшләреннән соң чисталык, моторлыкка күз дә, жан да сөенә. Яңа елга әзерлекне дә күптән башладык. Кышның матур бер көнендә үзебездә эшләүчеләрнең балаларын яңа ел бәйрәменә чакырдык. Тагын бер елга үскән балалар матур шышыларга сокландылар. Алар белән бергәләшеп әйлән-бәйлән уйнап алдык. Кыш бабай белән кар кызын каршы алдык. Үз һөнәрләрен күрсәтүчеләр Кыш бабайның күчтәнәчләренә сөенделәр. Сен яратам, синник бит татарстан, алтынларын өчен яратам. Күкүрәп, яшып яуган, яңгырларын өчен яратам. Ol şabiqalı, eydəyiz öyle.
Кабы не было зимы в городах веселых, никогда не знали мы этих невеселых. Не кружилась малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы. С Новым годом! Кыш бабай белән кар кызы һәр баланы сөендереп бүләкләр тапшырдылар. Алай гына да түгел, кар кызы үзе дә шигырьләр өйрәнеп килгән иде. Садыков абый җибәргән аппак тәнле бер куян. Бүгенге бәйрәм кичендә зур рәхмәт әйтеп куям. Үлле мәлле килеп йөри, Әлфия апа мөбарәк. Бәйрәмнәр гел үтә торсын, тормыш булсын түгәрәк. Кыш бабай һәм кар кызыннан башка яңа ел бәйрәмен күз алдына да китереп булмый. Кичкенә вакытта нәкъ менә кыш бабайга күрсәтү эшендә һөнәргә өйрәнәсең. Аларның теләкләреннән башка бер генә яңа елда үтми. Хөрмәтле сабалалар, Саба дулкыннары коллективы сезне барыгызны дагы якынлашып килүче 2023 ел белән тәбрик итәбез. Сезгә саулык, сәламәтлек, эшләрегездә, тормышларыгызда зур уңышлар телибез. Һәр гаиләгә бәхет, шатлык, саулык, сәламәтлек алып килсен иде. Илләребезгә тынычлык алып килсен иде. Бу безнең алдагы 23 ел уян елы. Әйе, Кыш бабай, шундый матур теләкләр җиткердең сабалыларга. Синең теләкләрең тормышка ашсын. Сабалылар гел дә менә бүгенгедәй матур эшләре белән бөтен республиканы шаккаттырсын, шатландырсын һәм без Сабадан диеп горурланып яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Яңа ел килә, яңа ел якынлаша. Киләсе 2023 елда безнең ышанышыбызны акласын иде. Ел сайын Саба дулкыннары телерадио компаниясында үзебездә эшләүче балалар белән шушлай итеп яңа ел үткәрәбез. Яңа елга бүләкләр алабыз, күчтәнәчләр алабыз, Кыш бабайны чакырабыз, рәхәтләнеп, матур итеп аларны ял иттерәбез. Әниләре, әтиләре шушы коллективта эшләгәч, алар барысы да минем өчен бик якын, кадерле балалар. Яңа елны шушлай матур итеп каршылагач, ел буе шушындый матурлык безне узата бара. Мин барлык үзебезнең коллективта эшләүчеләрне, аларның гаиләләрен, балаларны яңа ел белән котлыйм. Барлык коллегаларны, шулай ук республиканың барлык журналистларына үземнең иң изге теләкләремне җиткерәм. Яңа 2023 ел барыбызга да бик яхшы сәламәтлек, күтәренке кәеф, иҗат уңышлары алып килсен. Отна информацион программасын дәвам итеп, спорт яңалыклары белән таныштыруга күчәбез. 17 декабрьдә Байлар сабасында урнашкан чаңгы трассасында Татарстан Республикасының сәламәтлек 19-нчы авыл спартакиадасы кысаларында авыл районнары командалары арасында чаңгы ярышлары буенча Татарстан Республикасы чемпионаты узды. Ярышларда Азнакай, Әлки, Орша, Балташ, Яшелүзән, Кукмара, Саба һәм Ютазы районнарынан 36 спортчы катнашты. Барлыгы 8 команда. Сегодня проходит заключительный этап соревнований в рамках спартакиады «Сәләмәтлек». На основе этих соревнований мы возьмем на заметку и еще будем работать с этими спортсменами. Уже будет начата подготовка к соревнованиям российского уровня. В марте месяце в Волгоградской области у нас проходят всероссийские сельские игры, и сборная команда Республики Татарстан будет формироваться на основании вот этих соревнований. На старт! Внимание, марш! 5-6, на старт! Райондашыбыз Сабина Хабирова хатын-кызлар арасында 5 чакрымны классик стильдә беренче булып үтте. Юратлар 10 чакрым ераклыкта ярышты. Анда да Байлар сабасыннан Руслан Миннугулов финиш сызыгына беренче булып килде. Хатын-кызлар эстафетасында Яшелүзән, юратларныкында Саба районы командалары беренче урынны алды. Гомум команда нәтиҗәләре буенча райондашларыбыз беренче, Балтачлылар 2нче урында, Яшелүзән командасы 3нче урынга лаек булды. Шаңгыда шуы күпчелек райондашларыбызның яраткан спорт түрі. Шуңа да кыр җитү белән шаңгы трассасы шаңгы шуучыларның яраткан урынына әйләнә. Шиге булмаган ярышларга старт бирелә. 3нче көн Ямле Саба яр буенда яңа сезонны ачу ярышлары үтте.
Хәрәкәттә бәрәкәт дисәң дә, шартлап торган салкын һава чаңгычылар өчен бер сынау кебек булды. Шулай да 24 градус салкын дип тормаганнар, бердән булып ярышка килгән райондашларыбыз. Әле ярыш башланганчы күпләре алдан ук килеп чаңгы трассасын тәмләп карады. Трасса чыннан да яхшы, рәхәтләнеп шуарлык. Ә инде Руслан Миннагулов әлеге ярышларның даими катнашучысы һәм күп призлы урыннар алучы. Biz bugün bik şat indi. Bizning chang'i сезонын ochib jibaru birinchi yarış. Şol birinchi yarışdan so'ng bizning Soba rayoni uyanib, akirnab chang'iga tusha boshlay. Salqin bo'lgandan endi 21 gradus bizni qo'rqitmay, biz 30larda da chiqib yuribmiz. Bulay официальный yarışlarda -25 dan salqinroq bo'lsa, adminya aytsa endi. Shunga ko'ra hali bizning 21 gina shop kelamiz endi. Barliq sport suyuvchilarga o'ngishlar tilayman. Bizning birinchi yarışlari bilan qutlayman. Barliq kishini chang'i trassasini chaqiram. Bizning trassalar Allohga shukr, aybat yursinlar, kutib yotmasinlar yangi yil kanikullarini. Biz Bugülme'ge barib qaytdik. Dekabrda anda komandный rayonlar arasında birinchi bo'ldik endi. Bulay lishniy chang'i bo'yicha lishniy o'rin yo'q. Anara mana ko'pdan tugilgina bunda среди сельских команд bo'ldi. Тоже республиканский yarış. Anda endi o'ngishli шығыш ясадық. Команда бірде қалды. Бұлай өзім бірінші, Хабирова Сабина, эстафетада біз иратларда бірінші болды, қатын қызлар үшінші орын алдылар енді. 11-ші сыйныф оқушысы Сабина Хабированың исеме чаңғы спортында шактый таныш. Аның бу өлкәдә зур тәҗрибәсе бар. Быелгы сезонга да олы бурычлар куя. Инде нәтиҗәләре дә бар. Ижевскида Зәйдә үткән чемпионатларда призлы урыннар алган. Мин 11 ел чаңгы белән чаңга йөрим. Анда башта 2 ел лыжный әйбердә сборда составлялась. Анарсы без Тюменьләргә йөриек, Сыктывкарга ярышырга. Мондый погода чабырга бик җайлы. Чөнки җипшек карда чаңгы вообще бармый. И мондый карда тизрәк баргач инде Шәйтергә җайлырак дип әйтәм инде. Кәйфләр үзенең әйбәт? Бик әйбәт. Ничек настроең менә җиңүгәме? Настрой җиңүгә. Чаңгы сезонын рәсми төстә районның спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов ачып җибәрде. 2022-2023 елгы чаңгы сезоны кызу булыр дип ышанып каласы килә. Безнең үсеп килүче буынга уңышлар телисе килә. Инде иратлар, хатын-кызларыбыз шулай ук республика ярышларында уңышларга чыгыш ясый. Аларга уңышлар һәм инде шулай ук ветеран һәм мөмкинлекләре чикләнгән спортчыларга да чаңгы белән шөгыльләнүчеләр арасында да бар. Уңышлар телибез. Быел чаңгы ярышларына һәм гомумән чаңгычыларга зур өметләр баглыйлар. Ярышлар бик күп көтелә. Быел Татарстан Республикасы чемпионатлар башланып китте. Шулай балалар арасында, ветераннар арасында, шуңа күрә яшьләр бик күп. Исән булсак, Алла бирсә, йөреп, шунда моторына урыннар булыр дип көтеләм. Соба районында массовый чаңгы массовысы бик зур. Бүгенге көндә массовый буенча Соба районнары иң беренче урын алып торалар. Шулар арасында менә Татарстан буенча дагы без нормаль гына урында барабыз. Ярышлар 8 яшь категориясында үтте. Укучы балалар да, иратлар, хатын-кызлар, өлкәннәр дә үзләренә бирелгән дистанцияны узып килде. Көн нык салкын булганга чакрымнар да кыскартылды. Иратлар 3-шәр, хатын-кызлар 2-шәр, укучы балалар яшь үзенчәлекләренә карап 1-2 километр шуып ярышты. Ярышта катнашырга күрше Кукмара районыннан да килгәннәр иде. Сезон ачу ярышында җиңүчеләрне ачыклап, шунда ук бүләкләп тә бардылар. Аларга грамота һәм акчалата призлар тапшырылды. Салкын булу беркемгә дә киртә тудырмады, киресенчә яхшы кәеф кенә бүләк итте спортчыларга. Трассада кич булуга карамастан бик якты, чөнки биредә утлар белән яктыртылган. Тәүлекнең кайсы вакыты булса да теләгән кешегә рәхәтләнеп шуарлык. Һәм инде ямьле Соба яр буе гомумән дә бик матур, спорт өчендә, уен өчендә, ял өчендә менә дигән шартлар. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ямьле кичләр, куанычлы тормышлар телибез сезгә һәм якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән сезне. Бары тик яхшы хәбәрләр көтеп яшик.